Тәмле икмәк исе килә. Йомры икмәк, кач тизрәк. Төлке күрмәсен үзеңне. Хой, кая гына качыйм икән? Йомры икмәк, монда бөтен җирдә чәчәкләр, үләннәр. Шулар арасына кереп кач. Әйе шул. Син нәрсә? Кая басканыңны карап йөр, йомры икмәк. Син кем? Мин чәчәкләр патшабикәсе. Без чәчәкләр тирә-юньгә матурлык истибез. Безне күреп соклансыннар өчен. Безне таптап, өзеп, йөрсеннәр өчен түгел. Гүзәл патшабикә, безгә дә чәчәкләр үсеп утырган җирдә бик ошый. Шулай ук агачлар күп үскән урында суларга рәхәт. Без табигатькә чыккач, үзебезне бик яхшы яктан гына тотабыз. Шаулашмыйбыз, агач ботакларын сындырмыйбыз, чүп ташламыйбыз, уйчак якмыйбыз. Нигә чәчәкләрне таптыйсыз? Бары тик йомры икмәк төлкедән качып торырга гына теләгән иде. Алайса, куркыныч янаганда мин сезгә ярдәмгә килергә әзер. Кереп кач яфраклар арасына. Рәхмәт, патшабикә!